Altlar jittim min şanasız, şağıp gittim şarasız. Gürer kızga zurda tügel şiberlikке şamasız. Alma birle, alma şaşa getirile. Başkalarga küzde salmayım seni körgenden birine. Selam dostlar, Şad Muhammed Can, selam! İz kitmeli keyif, köterin keyifte biz jıyıldık bir de rahatlanıp külürge dostlar, indi sizni küldürge jıyıldık bizden şayartuşularımız demek indi rahatlanıp yol etirimiz bir de indi oңarшы mühim sözler, rahmet sözlerini aytası kele dostlar. Tataristan Respublikası Prezidenti korşundağı Tatar tilin ham Tataristan Respublikasında yaşauşu halklarının tuğan tillerin saklav, üstürü meseleleri komissiyası ham Tataristan Respublikası Yaşlar İşleri Ministerliği bilen birlikte Şad Muhammed Can proyektin biz sizge təqdim etemiz. Bir de barısı da gadi. Şayartuşular Юмор бәйгесендә 10,000 сум акча өчен көрәшәләр. Әйе, безнең ике бәйге, без карыйбыз әзерләнгән чыгышларны, һәм була безнең импровизация тәмәрез. Әминде әлеге бәйгеләрне безнең бәя бирә, баллар бирә, мөхтәрәм жюри әгъзалары, әйдәгез алар белән танышып китик. Рәхмәт. Siz бик тиз отып алдыгыз. Нишләргә кирәк икәнлеген беренче булып таныштырасы килә татар һәм урыс телләрендә Идел журналының баш мөхәррире Рәмзия Галимова белән. Исәнмесез? Киләсе жюри әгъзасы безнең үзенчәлекле шәхес. Мында калса, мия калса мындагы отырган кунаклар арасында айрылып та торасың син. Махсус шулай килеп чыктым яисә көндәлек рәвештә шулай киенәсең менә ничекме дигәндә сизелеп тора. Иҗат кешесе, иҗат аңкып тора әлеге шәхестән. Миколай киносын карадыгызмы? Аны ул төшерде. Илшат Рахимбай бездә. Рәхмәт. Барабыз алга таба. Мен татар юморы остасы магистр дип атарга була торгандыр. Әйтә шаярт уенының мөхәррире. Алып баручысы. Мен КВНчик та ул. Мен Сирень Байрамов концертларының актеры да, авторы да ул. Яршаллы егете Руслан Харисов. Монда барысы да гади, сезнең һәрберегездә бершәр бал була. Чыгышларны карыйбыз да үзегезгә ошаган бер комик ашыл бер балыгызны бирәсез. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Барысы да гади әйтәм бит. Хәзер инде башлап җибәрер өчен сүзне бирәсе килә Мөслим егетенә. Ләкин аның инде кайбер кешеләр әйтү буенча 2 ел буе Мөслимгә кайтканы юк. Чөнки мондый шеш белән аны Мөслимгә кертмиләр диделәр. Гомумән үзенчәлекле шәхес әле ул исем фамилиясы белән дә күпләрегез китаннан ул исемне дип тә әйтерләр. Сәхнәдә Илһам Шакиров. Сәлам дуслар. Сезгә егетләр бер сорау бирәс киләйде. Кем монда парлашып килде? Бармы андыйлар? Бер генә пар күрәм. Егетләрнең кызлар безгә бер сорау бирә, без сразу шум булып калабыз. Бүген инде көн икән онытмадыңмы ди. Шул сорау яңгыры, син сразу башында календарь әйләндерә башлыйсың. Дата эзлисең. Менә ул даталарны кан истә калдырырга. Сезнең күп бит ул анда чәчәк биргән көн, беренче кулдан тоткан, беренче үпкән көн, беренче индим көнне, беренче тар кубалар. Менә мен егетләр сезгә лайфхак уйлап таптым. Берәнди үзең белән бәйле булган датага кирәк. Менә мәсәлән үземнең пример, минем декабрь башында дус егетнең туган көне. Менә шунда танышабыз. 8 үземнең туган көн. Шунда чәчәк бирәсең.
Анары яңа ел җитә, яңа елда беренче тапкыр бушасың. Син 10 көнне йөри башлыйсың. 10 көнне гел истә кала, чөнки беренче яшь көне. Аннары инде как раз 10 февральга чәчәк бирәсең дә, ул вакытта букет бәясе артмый әле. Инде һәм шул кызлар белән бәйле, менә егетләр, без кызлар өчен ул инде дер конструктор пазл кебек. Сөйләп китим, беренче күрешәсең. Социаль челтәргә синең чәчәк кенә керә. Әле ансы керсә, син всё чәчәк керттеләр. Довольно. Икенче свидание машинада барасың икән, синең машинаң панели керә. Күп дигәндә. Әзрәк йөри торгачтан инде теге син җитәкләшеп барган паркта күренә. Аннары җәй көне булса теге пляжда утырасың, дүрт аяк. Икесе шәрә, икесе аныкы. Инде дальше барганда син инжектор яртылаш кертә ул сине. Син башка караган леге монда башын куеп төшә. Син күренмисең һаман кием. Подругалар инде кием буенча син таптылар. Әмма кашан ул син белән селфи ясады кертте сториска. Всё, син килеп каптың. Сез официально йөри башлыйсыз. Әле ул вакытта бит ул теге үзенең гаремын распускать та инде. 100 кеше отписаться итә аннан. Ну, теге аганечек җибәреп утырган егет кала. Ул бер кайда китми. Бу менә сезгә йөри башлан дигән аңта. Һәм һәр бит кызлар үзләре предложение ясыйлар. Менә сине пост итеп кертә икән. Социаль челтәргә. Всё, сездән йөзек көтәләр. Чөнки паспортны алыштырып булау, интернет всё помнит. Скрин итеп куйган халык. Инде менә безгә рәхәт һәр без яшь чакта да теге ВКда статус куядыр гайманда, женат, влюблён, анда встречается дип. Әтиәнләр вакытында анда бер булмаган бит. Менә анда ничек беләсең ул? Менә минемчә ул, әгәр син эше бисереп, гармоныңа җыртып ятканда сине иңе кайтарып куя икән кыз кеше. Аны вообще иңе кайтармаска кирәк. Әтиәнең белән таныштырып, сразу кияүгә аларга. Ул вакытта шулай предложение ясаганнар. Инде менә кызлар, әле сезнең бит шундый хәйләкәрлек тимәсез, бер-берегезне шул шәп яватасыз. Менә минем дус кыз телефоннан сөйләшә. Юк инде, юк, Айгөл, юк, син тазармагансың ди. Син бит просто күкрәкләрең зур ди. Күлмәгән киелми. Без бит дус егетләргә алай дип әйтәләр без. Ну, без прямолинейно, братан, син тазаргансың дибез. Инде тагын шәйтәс килә, фотосессиядан сөйләсәк тә без аерылып торабыз. Менә безне монда бастырдың менә. Идеальный фон. Монда кара, монда ак, монда әле фонда төштән стендапер сразу. Безгә шул җитә. Менә подруганы фотосалоннан барып алдым инде мин. Фотосессия киткән. Адрес җибәрде, башта карамады. Навигатор бара, мин барам. Барам, Казан бетте. Промзона башланды. Барам, промзона бетте. Анда уже теге ярты җимерлегән зданиялар башланды. Мин барам әле кирәкмәсә ул яңгыр ява, теге яшенне, ут юк. Барып җиттем, капка берсе ачык. Монда бомж ята. Монда металлоприемка белмичә тора. Обязательно металлоприемка һәм кузовной ремонт. Көтеп утырам, фар яктырта, яшен бермән яшен да оппа шәүлә күренде. Йөрәгем таязды. Менә һәр шуннан гына аңладым, мин теге бомжны ишәп яткан. Аның йөрәге теп алган. Белем, нигә солисидер шул җәһәннәм тишегендәге ул фотостолоннарны. Инде районнарга дигәч, менә мин кызлар белән аралашканда, күп район кызлары белән күрешкән идем, һәм һәрберсенең аерым үзенчәлеге бар. Ирактан башласагыз, Нижекамскта мәсәлән, ул кызлар резина үзе белән йөртә, анда завод булганга инде. Шаллык кызлары нигәдер зур фура егетләрне ярата ул. Якынайгач, Мамадыш кызлары белән барсаң, алар аракы белән колбасаны сырып кыстырып киләләр. Кукмара кызларын озак кыздырга кирәк, чөнки төпләр антипригарный. Орша кызлары инде теге Тукай теле белән үбешкән, сөйләшкәнне яраталар. Инде хәзер менә аралаша торгачтан, мин шундый үзенчәлек, закономерность күрдем. Менә кайсы кыз минем белән аралаша, менә аралаштың 2-3 көн аралаштың ди. Всё, так у нас ничего не получится дип китә. Һәм 3-4 айдан кияүгә чыга. Я кияү, я никах. Шуңа күрә кызлар кемнең менә монда кияүгә чыгасы килә?
минем номерны килеп алыгыз, оралашык һәм сез кияүгә чыгасыз. Ләкин миңа түгел. Бек зур рәхмәт. Илхам Шакиров. Әйтәләр, һәрбер буынның үзенең бер илхамы булырга тиеш дип, менә безнең буында Илхам Шакиров ул стендапер ролендә. Илхам Шакиров, тагын бер катлар шабыйг әле. Ярый, җәмәгать, алга таба барабыз. Хәзер сәхнәгә чакырасы килә. Гомумән шуша Шалт Мөхәммәтҗан һәм Әйдә Шаяр проектларының продюсерын. Әйдәгез бергәләп аны каршылыйк. Ул инде сезне һәр вакыт монда теге беренчеләрдән булып күлдертергә тырышкан иде. Монда чыгып әйбәт утырдыгызмы, кайда ничек утырдыгыз, әзрәк кенә бәлеш турында мәзәкләрдә сөйләп карады, күлдертеп карады. Кайнар алкышлар белән каршы алабыз Рамил Агдеев. Сәлам, дуслар. Минем хатын үзенә ябыгу программасы сатып алды. 5000 сумга. 5000 сумга. Короче, анда шундый А4 лист инде язылган. Завтрак ботка, обед карабудай белән тавык, кич белән салат. Һәм шулай 7 көн ашагыз ди. 5000 сумга. Мен әйтәм, матурым, син нишләп миннән сорамадың аны? Мин сиңа аны үзем языр идем 4000-гә. Син аңламыйсың, ул тренерның 1 миллион подписчик. Ул 1 елда 100 000 кызга булышты ябыгырга. Матурым, минем 4000 подписчик. Мин инде 12 ел бер кешене ябыктырам, ул син. Ну, ярар, ябык, мин риза, давно пора. Ярый, башлады бу программаны. Ботка, карабудай, салат, төнне кухняга чыгам, ашап бетера бу. Мен әйтәм, авызыңны сыбырым, нишлисең? Ул әйтә, мой тренер меня убьет, үтерә мине минем тренер. Синең тренерга барыбер, аңа акча гына керә. 5000. Әйе, ул аның үзенең акчасы. Ну, ул бит минем дә акча. Хатыннарның акчасы. Ул бит безнең дә акча, мужиклар. Юк, мин саран түгел, мин татар просто. Икенче төнне чыгам, шул ук картина. Мен әйтәм, ну, а бүген нәрсә? Ул әйтә, сәгатькә кара. Сәгать төнге 1. Сәгать төнге 1 суббота. А суббота ул читмил разгрузочный день. Ну, думаю, Мишер, специально җомга көнне башлаган программаны, чтобы шимбә көнне ашарга рәхәтләнеп. Кызлар, сез аптыратасыз безне, чыннан да. А менә ул карта желаний. Беләсезме аны? Хатын карта желаний ясый башлады. Зур А1 форматта рәсемнәрне ябыштыра. Мин монда ябыштырам, нәрсә мин телим. Һәм вселенная аны барлыкка китерә. Мен ул карта желанийга карыйм. Мерседес, зур үй, Мальдивы. Что-то мин монда бош мие күрмим вообще. Яхшырак караган идем, бер почмагында анда накачанный мужик тора. Мен әйтәм, монсы нәрсә инде әйбәтләп караган идем, анда накачанный мужик минем бош белән. Монсы обидно булды, конечно. А ул бит әле ул рәсемнәрне журналдан кисә. А журналда бит 2 як бар, әйме? Бер көнне Мерседесы кубып төште идәнгә. Карыйм, икенче ягында кешеләр бәрәңге ала. Мен әйтәм, Мерседес юк, а бәрәңгене ел сайын алабыз. Менә карта желаний эшли икән.
Әйе, менә кызлар, сіз, конечно, вообще сәйер кішілер. Ол менә башта ябыға әйме, бір күнні мен айты. Матурым, мен менә тозарсам, сен мені яратасың ма? Мен айтам, ну, әйе. Ол айта, ну, а чё мен парюсь, әйме? Менің ирім бар, 2 бала бар, ішім бар ди. Бирәм үзіме ерекілік. Қазір ошым, рәхәтләніп бүтін әйбірні. Шулай бит инде матурым, әйме? Мен айтам, ну, шулай, тем более, любовь на расстоянии только крепче становится. Ол айта нәрсе? Мен айтам, ну, я тебя просто в Челны обратно отправлю и все. Вообще, конечно. Ну, кызлар, шыннан да, сізге рәхмәт, біз сізні яратабыз. Біз сіздің үшін зур эшләргә әзір. Чөнки татар тілінде хатын ол қыз, ир ол ат. Рәхмәт. Рамил Агдеев! Менің Рамилерді қонақта болғаны бар, һәм Рамилдің да карта желаниесі бар. Айы. Һәм біләсіз бір нәрсе, анда нишләптір әлиф ба ябыштырылған еді. Білмеймін негәдір. Айы. Рахмат. Давам етеміз, келесі шағыртушыбыз Яршаллыдан келді. Ол һәр вақыт, нинди генә юмор проектлары болсын, ол һәр вақыт безнең белән, һәр вақыт шаяртуда, гомумән мәзәкнең татар мәзәгенең иң тугры дусты. Алып баручы шоумен, Серен Байрамов концертларының авторы һәм шулай ук актеры Айнас Абдуллин каршы алабыз. Барызға да сәлем, исәннәрмесез? Минем исем Айнас, Яршаллыдан, файл әйткәнчә, һәм инде татарлардан көләргә яратам. Без татарлар, беләсең, без татарлар берәр кайчан бер нинди хәлгә сүз таба алмасак, кеше исемен бирәбез. Мәсәлән, Шулпан Йылдыз, Аяз күк, Гүзәл диңгез, Нәфис косметикс. Я шундай җөмлә бар, мин татарча Камил сөйләшәм. Минем дустым бар Камил. Ул татарча вообще сөйләшми. Ул сөйләшә. Аннары Салават күпере диләр бит әле. Матур чыккан зур Салават күпере. Ә менә чыкмаган әле, яртылаш кына чыккан ансы нәрсә? Я төсләре җитмәгән. Ансы Рамил Закиров күпере булсын шул. Шулай калсын, ярар. Әллә тагын әйтәләр, беләсезме? Менә Ләйсән яңгыр диләр. Ләйсән яңгыр диләр. Ә нигә дәвам итмәдек? Минемчә яшне яшәгәндә Зөбәрҗәт дип кушырга кирәк. Зөбәрҗәт. Сразу аңлашыла бит. 2 тапкыр Зөбәрҗәт, әби кычкыра сразу. Холодильникны сөндер. Телевизорны вилкадан чыгар тизрәк. Зөбәрҗәт яшни. Я илһам килде диләр. Илһам килде, да, муза. Күз алдыгызга китерегез, иртән уянам, хатын очып йөри, халаттан гына. Бурын астына җырлап яшьлегем, шишмәләрем. Ягер нәрсә булды? Илһам килде. Бер нинди теләгем дә юк дуслар, шулай илһам килеп йөрүне. Аннары татарлар дигәндә без бит инде ашарга яратабыз. Гомумән ашны яратабыз. Без гади инде. Безне әтәч таласа ашка китә. Бузау сүзә икән ашка китә. Кычыткан чага ашка китә. Шулай бит. Аннары урамда бер усал әбиең йөри. Бөтен баланы куып. Китегез моннан, уйнамагыз, этне чыгарам. Сез балалар белән җыелып каргыйсыз да. 3 көннән соң сезнең әбиләрегез җыелышып аның ашына китә. Гафу инде, бер катырак булгандыр. Без татарлар, шуны әйткәндә, бер кашында гаепле түгел. Гаепле түгел, безнең сылтарга кешеләр, җәнлекләр бар. Шәшең булай үсә икән, бузау ялаган. Җырлый белмисең, аю баскан кулагыңа. Тешең юк икән, әби белән йоклагансың. Әзрәк акылга такыррак икән. Тай типкән. Я тиле бәрән ырлыгы ашагансың. Тиле бәрән ырлыгы. Сез
көз алдына кетірген бармасың аны? Суқалаған басу, бәрән басып тұрайма. Мұнда шилек. Алла өттен нау, віші гәрі бәрі нау. Шулайрақ түрінде ол білмеймін, достар. Алға таба Дарвин теориясы бойынша бүтін кішіде маймылдан келіп шыққан. Менімше, татарлар қуяннардан келіп шыққан. Алайса неге ол татарларға ғына көштәнәш жибәріп тұра? Шулай бет. По-любому туған. Біз хайуаннар білән нешік аралашабыз? Қоя бара бұрыл, хас, кит мұннан, тәш-тәш-тәш, бәр-бәр, әймі? Кіс-кіс-кіс, қәм бір генә хайуан бар, кім білән біз кішіше сөйлешабыз. Күке. Күке. Күп мі қалды мен аяшарға? Алай ярамайды, слар. Біләсіз мен неге ярам? Ул хайван түгел ол. Ул әдәпсіз хайван. Ул бит, күке бит ул child free. Бір қашанда бала өстірмеген. Менімше лучше әне сілеушен біле сөйлешік. Яңғырдан соң шыққандар жер үстіне келесінде, әнәше сілеушен. Бәрәнге болам бұйылны. Ол әдәплерәк менімше. Анары тәрбиеге келгенде, менімше біз қазір бек йомшақ. Бек йомшақ, біз дұрыс тәрбиелемейбіз кішілеріні, балаларын особенно. Бізді ничек тәрбиеләділер? Ауылға илтіп аталар. Бүтін жерде стресс. Бүтін жерде стресс, әтәш талый. Кімдір сөзі, көрші қазы сені 3 күнінде өтерге маташа. Мұншаға кірме, анда 12-ден соң шайтандар. Шеген қапқасынан ерме. Топсаға басма, бабаңны уятма есірек. Уянса кәжем айыңы шығары. Әлі жетмәсі қойтқанда, әбі бабай қапқаны бекіліп қоя. Нәрсе айтасым келе, бұл дұрыс тәрбие. Шынке бізге татарларға бұл дүнияда бір нендей кертелерді юқ. Бек зор рахмет, Айназ Абдуллин. Айназ Абдуллин. Яршалды егеті. Ескетмәлі болды, ескетмәлі. Әйе. Ну, тігі тілі бәрән ұрлығы меға бүтін шара көз алдына кетірген еді маңы. Yok şunlap tili beren ırlığı ol bitin dedir Panama'da bulurga tişinam diye. Daro bratan daro. Şunda kıladık. İkitte iyi oldu. Şük soruqlar arasında kiringen iyi oldu prosto. Aya. Yok hem men fikirlerge mecbur item. Koy bir stand-uplar şula bit. Әзір тыңлайсың да, қаралы. Дұрыс тәне шулай битті бөлеп қоясың. Мына мен теге ишек кебек эшләүне уйлап қойдым. Шулай бит ишек кебек эшлисең диләр. Безнең якта ишек юк бит, ишекләр үзбәкләр ягында бар. Шуңа күрә аларны да эшләргә кирәк. Все вроде вот все табигать ягыннан да бөтенесе үз урынына басты. Все, аңлашылды. Миңа кайтабыз бүген. Мен сөйләр сөзім көп мен. Ярый. Келесі шаяртушыны шақыратса келе береге. Сіз ана почеркларынан танырға мүмкінсіз. Аның енді регалиялары бей көп. Ол да болса енді Идел журналында шығарра олайма. Ол да болса енді Чо Гуглит татар қызы, Қара Дуслар аккаунтларының администраторы. Ол Динара Зиннатова қаршы алығалы. Сізілі администратор екендіңіз сұрады. Сәлем. Бар мұнда балалы кішілер. Міне әйтігіз меңа. Не үшін сіз кішкіне балаларыңыздың фотоларын интернетқа қоясыз? Ну, біріншіден, ол смайликлар оларны күстивден соқламый. Шынки анда әбінің сілегейі yok. Анан соң кетайында тігі, коника кодек фотоаппаратларына түшкен фотолар кімде бар? Шындай фотолар. Бүтін кішіде де бар әлбәтті. Анда әр бір фото шедевр. Шынкесінде не бары 36 кадр. Пыранзоран кетірерге ярамый.
Шуңа күрә ул кадрларны инде әлбәттә бай, мул тормышны күрсәтү өчен генә кулланасың. По максимальному. Бай бәхетле тормыш күрсәтелә ул фотоларда. Әгәр дә инде андый кодек, коника фотоларында бер генә кеше икән, димәк ул әниләре берәр кая киткәч, сез опалар, абыйлар белән оештырган фотосессия. Гадәттә ул фотосессия әлбәттә стенада эленеп тора торган ковер фонында. Һәм анда теге UFC көрәшчеләре биленә тага торган сәгать эленеп тора арткы фонда. Аерым сәнгать түрі ул бәйрәм фотолары, гаиләдә бәйрәм. Анда бит башта полный фоторепортаж башланып китә табыннан, нәрсә генә юк, рулетлар, шешәләр бөтенсен күрсәтергә кирәк. Серванттан чыгып җиткән бәллүр бокаллар, шундый сенсацион вакыйга гаиләдә. Аңа хәтта Асаф Вәлиев аерым җыр багышлаган. Ишеткәнегез бардыр бәлки, бәллүр бокаллар турында. Һәм әлбәттә инде ул бәйрәмнәрдә обязательно ел фасылының нинди булуына карамастан башына меховой шапка һәм шәл ябынып утырган апа була. Һәм ул шул бәйрәм барышында аны бер-ике тапкыр сала, чөнки маңгае тирли. Аннан соң китә инде биюләр, теге бию фотолары. Игътибар иткәнегез бармы? Алар гадәттә кичкенә шундый пятачокта җыелып бийләр анда, холодильник белән шкаф арасында. Һәм ул 90-нчы елларда бит әле шундай бер бар, кем ничек бии, шулай яши дигән сүз. Но анда обязательно була теге бер абзый, теге бер үзе отжигать итә, аңа вообще пофиг, дөньяда нәрсәләр бар. Һәм обязательно анда бар теге күзгә күз карашып, кулга кул тотынышып бии торган пар. Алар белән булай күзләрендә шул хәтле күп мәхәббәт аларның. Әйтә, Рөстәм, өйдә ашарга юк, күбрәк ашап кайт, яме? Шундый күз карашлары белән. Һәм инде әлбәттә һәрбер гаилә фотоальбомында бар полароид фотосы. Ул инде тоже аерым бер шедевр, чөнки гадәттә Сабан туйда төшкән фото була. Менә минем нәрсә мине гаҗәпләндерә. Хәзер безнең бит инде нинди генә техника юк. Широкоформатный әле смартфоннар. Һәм без барыбер сыешып бетә алмыйбыз фотога төшкәндә. Обязательно кемнеңдер ярты бите генә күренә, кемнеңдер пеләше генә күренә, күзе йомыла. Ул полароид фотосында, менә бу шәнти бармак хәтле фотода бөтен нәсел, анда просто ниндер ерак җиңгинең 4 баласы да төшкән була, күршеләр, Сабан туй батыры, анда бөтен кеше просто. Шул фотога менә без ничектер сыешканбыз бит. Шулай бер мине гаҗәпләндерә. Хәзер инде әлбәттә без телефоннарга төшәбез. Ниндер аерым бер традиция барлыкка килде. Башта телефон сайлашу фотога төшү алдыннан. Анда гадәттә миндә Xiaomi Plus 100-500, юк, миндә Samsung Galaxy MKS Vladivostok 2000. Анда әлбәттә азактан iPhone җиңә. Ләкин азактан iPhone җиңә, тик төшерүченең кулы кәкре булып чыга. Минем шуның белән шул, бик зур рәхмәт. Динара Зиннатова. Фотографияларда үзебезне таптык, акырысы таныдык, әйме? Тагын нинди сүрәтләр барсын? Бар бит менә бөтен кешеләрдә дөрестән майбул белән фотография бар, әйме? Беренче сыйныфка бара торган бар, шакмак ботинка белән теге бакчадан җыйган букет белән менә мондый просто. Аннары бит бар, 11-нче сыйныфта төшә торган фотографиялар просто бер кайчан да карамый торган. Потому что, белмим мин. Аның гызрак кына мин уялам үземнең 11-нче сыйныфта, по-моему, теге. Юк, мин бу кешене белмим ки, рәсем дә килмим я. Мин түгел бу. Юк, шунда укыганыгыз бармы үзегезнең менә ВКонтактеда теге бер 7-нче, 8-нче сыйныфта язышкан перепискаларны? Шунда ул бит син түгел, ул бит мудак. Наверное, мин ул вакытта кемдер взломать иткән дә язган, по-моему,
Точно мен түгел. Ярый. Һәм инде ничек кенә булса да, менә әлеге сурәтләр бар-бер карап, искә төшерергә, һәм инде теге яхшы якка үзгәреп барасың, син начар якка үзгәреп барасың, теге күзәтеп барырга күңелле. Ярый, хәзер җәмәгать чакырасы килә бирегә. Татар КВН лигасының чемпионнары. Алар бүгенге уенда бердән-бер миниатюра жанрында чыгыш ясаучылар. Шуңа күрә бүтән төрле юмор форматы, бүтән төрлерәк караш, ләкин инде аңа да карамастан бик тә кызык булыр. Әгәр дә сез кайнар иттереп каршы алсагыз аларны, сезнең каршыда майлы дуэты. Рәхим итегез. Сәлам, дуслар! Сезнең барыгызның Галия Бану спектаклен караганын бардыр. Әгәр дә аны Крәшен язучысы язса, ул менә булайрак булыр иде. Ринат абый Рахматуллин әйтмешли, камера, мотор, поехали! Менә аның тәрәзә төбе. Тәрәзә төбеңдә сала, ашыйсың килсә, турап сал. Сөюләрең шыннан булса, жан кисәгем, матурым миркәм, ипигә сине жагып сал. Галя, Галюха, Галушым минем. Әу, Харитон. Тәрәз төбеңдә төне буе саклап торам бит инде. Нурлы йөзләреңне бер күрим. Булмас шул, Харитон. Тәрәзәгә москитный сетка куйдылар. Чыга алмыйм. Әни әйтә, өйгә чебен тулады. Соң әлбәттә, синең әниеңнең бит авызы бер ябылмый. Күп сүз үзең беләсең нәрсә икәнен. Беләм. Чебеннәр шуңа җыела да инде ул. Харитон, минем сиңа начар хәбәрем бар. Мине Күкмарадан бай Крәшен җигетенә кияүгә бирергә җыеналар. Игорьга. Бу теге җырчы егет Игорь Дмитриевмы? Булса иде. Игорь Дмитриевның мин җырларын тыңлыйм, үзен дә яратам. Бу беркем дә белмәгән Игорь Петухов. Петухов? Кем инде нормальный кешегә мондый фамилия бирә? Петухов. Ник синең дә бит фамилияң Баранов. Галя, утырып кайткан әтием әйтмешли, лучше син Баранов бул, чем Петухов. Харитон, мин куркам. Курыкма, Галя. Мин сине беркемгә дә бирмәячәкмен. Шуннан куркам да инде мин, Харитон. Барда әйбәт булачак. Галя. Харитон, сак бул. Игорь килә. Аха! Аха! Уху! Ахай! Яхай! Биш бармак. Блестяще выкрутился сим, братан. Кстати, мин Игорь булам. Крәшен җигете Харитонны эзлим. Син кем буласың? Минме? Ну, син инде синнән сорыйм бит. Мин хәзер әйтәм. Ну, әйт инде, кем син? Ангина әллә нишләп тора шунда? Ну, әйт инде, кем син? Харитон. Мин Халил булам. Харитон дигән булсаң, атып бетерәем сразу. Әйтмәвем әйбәт булды димәгеме? Конечно. Менә беләсеңме, 3 көн буе аны шунда саклап торам. Кит аннан. Бер уйласаң, жәллим дә инде үзен. Жәлисең әни өчен. Ну, аны әзрәк жүләррәк диләр бит. Да? Бардыр. Шарларны әйләндерәбез. 5-нче сан. Юк, син Харитон түгел. Крәшеннәрдә андый жүләрләр юк ул, точно. Лучше беләсеңме? Мин аны дуэльгә чакырам. Әйдә, Халил, репетировать итеп карыйбыз. Бас әйдә. Харитон. Мин Халил. Мин сине дуэльгә чакырам. Тукта, нишләп миндә пистолет юк? Ник миндә бар, что ли? Соң әнә бит. Ник бу бит зажигалка? Харитон. Нәрсә?
Мин Харитон. Пистолет? Нәрсе пистолет? Бу, пистолет. Халил деминде. Кем әлі сен? Игорь. Атма. Галина бит. Ауырлы. Миннен. Нәрсе сөйлесең сен, ул бит миннен авырлы. Тем более, өзіңнің балаңның атасын атып өтірәсің мені. Галя спектаклі. Тизден Камал театрында. Билетлар Кассиру сайтында. Режиссер Рахимбай. Бик зур рахмат, дуслар, майлы дуэт иде. Рахмат, дуслар! Майлы дуэті болды бұл. Дмитрий Баранов, Вадим Шырыков, қоллар шабық. Крашын жігітлері. Енді қазір шуның білән біздің әзірленген шығышлар бітті. Барлық қатнашушыларны шақырасы келе сәхнәгә, әлбәттә, қоллар шабып. Рахим етігіз Майлы дуэті Динара Зиннатова, Айназ Абдуллин, Рамил Агдеев һәм Илхам Шакиров шығыш жасады біздің. Шуның белән әзерленгән чыгышлар тамам, жюри әгъзаларына сүз бирәбез. Кайсы жюри кемгә үзенең балын тапшырыр икән? Кемдә микрофон, шул башлый. Вадим безнең эстафетаны. Мин башлыйм. Рахмәт. Мин уйлыйм, миңа повезло. Ничек була татарча? Фартанула. Фартанула, Чөнки мин уйлап утырдым, әйтәм, хәзер мин иң соңгы калсам. Шушы жюри арасыннан кемгә генә сайлармын дип. Һәм инде чыннан да искиткеч чыгышлар. Һәм мин башыннан башлам. Мәйтәм, беренче чыгышка точно беренче урын. Икенче чыгышка точно беренче урын. Икенче чыгышка точно икенче урын. Шулай дип утырдым, тапшырып буя. Кайсын сайлар хәзер менә алар 5 басып торалар, мин 5-сенә дә беренче урын үземнең балымны бирергә риза. Чыннан да искиткеч чыгышлар. Әмма минем балны бирәсем килә менә 3-нче чыгыш ясаган җегеткә. Айназ Абдуллин. Тапшырам, ник дигәндә, чөнки миңа калса, ул нәкъ менә теге татар теленең үзенчәлеген күрсәтте, ни дәрәҗәдә ул үзенчәлекле безнең телебез. Һәм инде менә синең фикерендә хуплап әйтәсем килә. Фикерләү. Без менә миңа калсам да утыручы бөтен кеше фикерләп утырдык. Тәяк, менә шулай дип әйтәләр, бездә шулай дип әйтәләр, тиле бәрән булай дип әйтәләр дип. Шуңа күрә әфәрин. Яхшы. Илшат. Монда обязательно шулай такылдаргамы яки сразу бал бирсәм буламы? Яхшы фикер. Бу фикер түгел, сорау. Ярый, сразу бал бирсәң дә ярый. Ярый, мин балны бирәсем килә Айназга, чөнки ул Юк, монда менә шундый кагыйдә. Син юк дигәнне яратмыйсыңмы? Юк, ул үзенең мәзәкләреннән көлмәс өчен шут үлмәде ул. Сез сиздегезме? Ул прям түзә, и прям уже акырып көләсе килде үзеннән. И шул тырышлык өчен бирмәкче идем мин. Монда ничегрәк менә бер катнашучыга бер генә бәйгедә кемлектерде, шул лектерде. Алай сама, мин Илхам Шакировка балны бирәм. Чөнки мин аның иҗатын бик каты яратам. Яндекс музыкада тыңлыйм көн сайын. Илхам Шакиров 1 бал. Рахмәт. Гомерем буе шулай хыялланган идем. Вот Илхам абыйга бал бирергә. Бәйләргә Илхам абыйны. Руслан. Тагын бер тапкыр барыгызга да сәлам. Без бит яңадан башладык. Молодцы егетләр, кызлар, бик тә шәп чыгыш ясадыгыз. Миңа чынлап әйткәндә мин утырдым хәзер икесен дә әйтерләр дип. Миңа 2 чыгыш ясаган егет, гафу ит, пожалуйста, 2 егет ошады, бик нык мин көлдем, рәхәтләнеп. Берсен сайладылар, Айназга бал бирделәр. Икенчесе Илхам булган, наверное, видимо. Тоже Илхам турында уйлаган идем мин төне буе.
Үземнің балымны мен берем шыпшыннан тігі бро болғанға түгел. Бро, тігі дус, Әнеге сразу оқланасың қалайсың? Сіздің бро екенін сен айткенше бір кімді білмейді әлі дұрысын айткенде. Минем үшін, мен аның стендапларын тыңлағаным бар. Минем үшін ол міне нинтер нығыттырып, тігі секіріп олды, как будто үсіш көрінді. Минем үшін үсіш көрінді, прям мощный шығыш ясады. Татар тілі де шәп болды, тігі сөзлері де мотор иттеріп шықты, тігі почти по-русски бір сөзді айтмады. Минемше. Исте қалмады, бір рус сөзін де исте қалдырмадым. Шуңа көре минем бал Рамиль Агдеевқа. Рамиль Агдеев бір бал айбәт. Біздің әлі нәтижелер шулайырақ демек. Айназ Абдуллин, Рамиль Агдеев, Илхам Шакиров бір шәр бал алдылар. Алқышлар. Біз көшеміз импровизация бәйгісіне, береді бір шағыртушыларына импровизация сауқарын текшірәбіз. Ол біздің тұра 2 үліштен. Біріншісін біз атадық презентация деп. Яғни біз берген темаларға бірәм сіз енді презентация осырға тейіш боласыз, недер продукт тәқдим етерге, есе сотырға тейіш болашақсыз. Бірәм шығасыз, береміз 1 минут. Шушы 1 минут ішінде сіз енді шойыртырға тейіш. Бардаға дей. Кім башлай? Бал алушылар башласа неше керек болар екен? Илхам, сен де яқынырақ тұрасың, или? Айдағыз. Сізге шындырақ тема. Татар дискетуклеріне презентация сарға керек. Қоллар шабабыз, башлайбыз. Татар дискетуклері, бүтінімізінде болған бар бітейін. Любой ауыл дискетук. Ол... Мен ауылнықы керек мен. Yok. Татар дискетек, сайы. Екісі бір құшсаң да болайын бұл. Айтып сөйлемелі. Қадірлі тамашашылар, сіздің қаршығызға татар дискотекасын тәқдим етем. Бары тек біздің дискотекаларына галуш білен кіреге ярай. Үз сыйырың ап келсең ярай. Бары тек біздегіне ең популяр рус жырлары яңғырай. Хәм шулай бірінші 100 кішіге сүтлі шәй бушқа. Әкімнер сынға қалған әтінің ашыған компот әліге. Шоның білән шолы келегіз. Рахмет. Соңа қалушылар көбірек болыр мен қалса. Бұл дискетукка қар бір мәзәгі қызық болды. Алқышлар, әйбәт, яқшы презентация болды бұл. Келесі болып кім шыға бізі? Рамиль? Алфавит бойынша шыға. Дмитрий бара. Айдағыз, ойнасыз, достым, рахимет. Айназ Абдуллин. Ойназ, достым, сеңа жын носки сатырға керек, шәп етіріп. Жын носки. Yok, кетмәдік әлі. Әзірәкіна ұйларын жисын деген едім. Біраз, мына қазір 3-15 кеттік. Қоллар шабабызда, матыр еттіріп, кеттік. Ого, бұтыға. Әбенің сағаты ұйқылап кетіп болмайды. Онларысын дүнияда бірей-бірді ештің баштайсың, бұл сағатыңына ештәсің. Әзірәкіна қысарға да бола тұрғандар, или шашырға просто. Кісінің бір сымында. Сағат боса сені. Ая. Презентация жын носки в стиле телемагазин. Баштап жіберім рус тілінде қараушы зрительлер үшін. Умираешь дома от тоски, купи себе жын носки. Әгер де балаңа зуррақ аяқ киімі алғансың екен. Жын носки. Жетмәсә 2 жын носки. Әбиіңе бұшлай ғұмірлік подписка яса.
Жын үрләргә ал клубок, жын носки. Әгәр дә бабаңның жәйкене оягы тирләми, ал аңа жын носки. Жын носки бер кашанда үзе тишелми, аны кие ашамый, аны бабай тише. Жын носки кайбер җирләрдә, кайбер төбәкләрдә оек баш диләр. Әгәр дә яратмаган кияүң бар икән, күпи ему оек баш. Білсін кем гаиләдә оек баш. Рахмат. Рахмат. Искитмәле булды Байнас. Рамил, сені шақырамыз. Сәлем. Исәнме, Рамил? Исәнме? Сиңа тәкъдим итәргә сорарбыз біз мәтрүшкәле шәй. Мәтрүшкәле шәйгә презентация. Шын татарча тәмле иттереп, ана шулай иттереп шәй ятырган шәйне тәкъдим итәбез. Шимерә. Мәтрүшкәле шәй. Менә бу тавыш әбиләрдәге дидем бит, әйме? Наша кайтып керәсең дә төнне кернә генә и сәгать ничә дип сорыйлар бит. Соң ул бит аны син соң кайтканга сорамый, менә шуш сәгать ни дип ята тыңлап ятканга сорый торгандыр мен калса. Әзерме, әйдә. Киттек, әйе. Киттек. Мәтрүшкәле шәй. Мәтрүшкәле шәй. Мин бит инде татарча не очень яхшы разговаривать итәм. Шуңа күрә мәтрүшкәле шәй минем өчен ул матрёшкәле шәй. Аласың матрёшканы, икегә бүләсең, уже 2 стакан. Аннарысын 4 стакан, күп стаканнар чыга дагын, һәм иң бәләкәй матрёшкасын кырасың теркадан. Шуннан шәй асыйсың дагын эчәсең. Менә шундый шәй ул. Ярый, шаяртам беләм мин нәрсә ул мәтрүшкәле шәй. Мәтрүшкәле шәй ул үлән, әйе, ул үлән. Илшат, юк. Ансы ул үлән түгел. Аны тартырга кирәк түгел. Аны эчәләр. Матрошкәле шәй. Нәрсәле, Рамил? Мәтрүшкәле шәй. Аха. Мәтрүшкәле шәй, менә кызлар әйтә, мәтрүшкәле шәйдән соң мужикларның әзрәк теге либидосы төшә диләр. Рәмзия шулаймы? Юкмы? Ярар. Һәм инде умираешь от тоски, купи жын носки. Если өстәлдә ватрушка, выпей чай матрёшка. Шулай. Рәхмәт. Рәхмәт, Рамил. Авыр. Аха, ярар. Әйдәгез, майлы дуэты Дмитрий Баранов. Күпләр безгә таныш булган, һәм интернетта да аның белән бәйле роликлар чыга. Умный домофон. Умный домофон, бу ничек дип татарча акыллы домофон дип әйтер. Акыллы үй охранасымы, үй иясе, үй сакчысы. Умный домофонга презентация ясарга кирәк булачак сиңа, яме? Теге мин һәр вакыт үләм инде, теге аның белән талашып тора торган кешеләр бар бит әле. Оң белән салган кешеләр гадәттәләгә инде кармагы. Эттә кирәкми. Әйе. Әзерме син? Әйе. Әйдә киттек. Куллар шабабызда. Хөрмәтле халкым, сез күргәнегез бармы интернетта умный домофон бер егетне өенә кертмичә интектерә. Ул бит мин идем. Әйе. Шуңа күрә безнең домофонда бернинди фото распознавание булмаячак. Без киридән үзебезчә консьержы Саня апаны кайтарабыз. Әйе. Тем более ул минем әби, аңа эш кирәк. Җаным дип каршы алачак теге. Хайван дип затып калачак. Һәм гомумән менә безгә татар җанлы кешеләргә нәрсәгә домофон? Ну искә төшерегез.
Ауылда келесің теге кімніңдір үй янына, дустың янына, һәм кычкырасың: "Сережа!" Аның әнисе жүгіріп шыға, сені қарап тұра, распознавание бара. Нешік киініп келген, қой алып барасы келе. Ашаған ма бұл малай? Приятно сразу, өзі біше. Сың бетінде анарысы барасың, көршіге кышқырасың: "Антон!" Һәм онда жылы біте бітін. Үй! Кім нәрсе айтасың келе? Керек түгел бізге домофон. Ни умный, ни бірнен деді. Татарның ерегі әр вақыт ашық! Сергейлар, Антонлар деп қышқырды, татарының жүрегі әр вақыт ашық. Қамин сезам, Сергей деп қышқырды, реакция күті. Мұнда Сергейні шақырған кішілер бей yoқтырмай қалса. Қам жоқ, мен келішем. Умный домофон бар еді ол ауылда. Умный домофон. Ол просто мына, ишікке тіреп қоялар еді бет Сібірге. Все, умный домофон. Кіші оңны үйде, кіші жоқ. Все, кетіп бара, бір деген, нормально. Бар ей. Міне кіртмей тұрған, міне қазір умный домофонлар үйге кіртмей бет, әйме? Ол мен қалса әлік ауылда шоқ бар ей, ол қос. Көрке, әйе. Ашқыш көршілерді, әйе, на всякий случай. Яры, Динара сеңа сөз қолдар шабай ғалі. Түреттіріп. Динара, міне, сен айында тәқдим етерге керек болашақ. Елдан ел өзгеріп, тұра тұрған, яңарып, тұра тұрған продукт ұлта болса iPhone, әйме? Ләкин сеңа iPhone-ның 22-шісі турында презентация сарға керек. Нен керек болыр еді екен ол? Мен қазір сізден яңа iPhone шыға, 22 түгір, 15 күні, ләкин 22-ге де көп қалмаған енді. Рахмат. Жиді ел. А прикинь, ол қазір сөйлей, әйме, и прям шынды шыға. Қызлар өлеп шыға. Міне мұнды хочу. Стив Джобс шай ота, хотыны біле атқандай, не хотыны міне шындайны хочу, чтоб нәмді функциясы болды, шай бұл. Хотын үсті. Соқ бұл ғызай. Динара? Қолдаршы. Динара, рахимет, iPhone, 22-ші iPhone-ның презентациясын башлайбыз. Яңа фронтальный телепорт. Кішілерінің қияфетлерін шын итіп көрсете тұрған антифильтр. Фирменный челочка орнына фирменный құйрық. iPhone 22. Умираешь от тоски, купи iPhone 22. Рахмет. Аңлауымша Динару орыныр білән мен 22-ші iPhone демек мұнды құйрықлар тұрнасыз кетке шайма. Бұл дұшыны мұна презентациялар тамам, құлар шабық. Қам жюри әғзәлеріне сөз береміз. Сізден башлайық әлі. Тағым мен башлайым. Мен қалса импровизация ең қотлаулы жанр. Менің бұл жүмлелерге келіп башым ішлемесі емес. Менің кумирларым бүтінігіз. Әмі бұл юла менің бал бересім келе Илхам Шакировқа. Тез айттым ма? Тырыштым. Рахмет. Мен егіт сөзі бір болады деп Илхам Шакировқа бермекшейін бетінде міне қазір тағылым. Алайсама, мен гештальтымны ябам, Айназға берем. Айназ, Абдулин, шыла бір бал. Руслан айдалі. Рахмет. Гештальтлар яптылар аларын пашмай. Гилшат Рахимбай. Так, шынап еткенде бик та қотлаулы, дұрыс айттылар, бик ауыр бәйгі. 20 секунд арасында ел нешік дұрыс айттырге. 10 секунд бар, сеңа нетір қызықлы 1 минутлық мәзәкілер тудырырға керек, бик та ауыр менімше. Ауыр менімше, мен бик ауыр шынап еткенде. Мен, наверное, балыны берем Динара. Фаил.
Алайса файлға. Динара Динатова 1 балл. Бик көңілі келіп шығады біздің. Бик көңілі келіп шыға. Шының білән көшеміз тәмәрізнің икенші ілішіне. Оның үшін біз сәхнәге жюри әғзасын шақырып, аны бір рәуішке, бір вақиға кіртірге. Мәжбүр бұлабыз қам, шушы вақиға ішінде біздің шайыртушылар мәзәклер ойлап табырға тиіш. Айда, шық соғышшы біздің. Айда güzeli, қаршалығыз Руслан Арисов. Міне, сезілі актерлық ұсталығы харизма мұнда. Руслан Харизмов. Руслан біздің ұқшы. Бір ғаскарының ұқшысы. Яки әкиет персонажы. Қайсы әкиеттен қатырлейбіз ме? Кім біздің ота хам бақаға ләге? Нешек? Иван. Лягушка деген әкиет. Иван Саревич. Лягушка Ханбике. Лягушка Ханбике. Тотар әкиеті Лягушка Ханбике. Подожди, тоқта, Бақа Ханбике бола битін. Бақа Ханбике болмайынды. Ханбике Бақа болсын. Ханбике Бақа. Ханбақа просто. Ханбақа. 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 Жамағат біз яңа әкиет жасабыз. Ұқшы Руслан турында. Руслан ұқшы шыққан басуға атқан ұзының ұғын сүйген ярына ләгәм деп, ләкин ол ләккен бүтән яққа. Қойсы яққа екенін әзір білірбіз. Эй! Қышқырма, Сергей. Короче, сен бақаға ләктің. Ол простой бақа түгіл, ғади бақа түгіл, ол хон бақа. Но бақа болса бары бір сегіннен сүйел шыға. Короче, мен сенға шекірткелер. Түшлетірсің потом. Рахмет сеңа. Рахмет. Нәрсе қышқырасың? Слушай. Қотын келді да. Шулай болсын? Yok, мен қатын түгел. Мен хан бақа. Мен хан бақа. И айтали меня, как убрать бака. А то хатынанда накачанный мужик хочет. Спроси у быка, я. У быка? Ну, бака. ВК есть еще, ну ярар ансы уже. Бұл әкиет болмады бұл, өндедір басыне болды, рифмаға ятқан болды өндедір. Қабара! Руслан, нек оқырасың сені? Кімін 21-ші ғасырда уға атап қатын ізле? Сен интернет yok міне? Суал бұл киіміңі, кейін нормально? Әйді шойыртқа бар табабыз сені кіші. Ну сенің бір шықмай нормально киініп. Тиндер yok бейт қазір, шоңа көра ұққына қалды. Әзір ме? Иванның уғы кімгелеге, шул сразу кірәшінге ейләне. И сенің мұна бұл кием тігі мұншала ашқына тұрған мұншалаға шаған. Рахмет. Ләкин келішма сенің бұл әлеккігі шестеркларын сиденесіні жей атырған неге ашаған тігі. Сеткалы мақсус неге, маешкіға. Зато паспорт сұрамайлар. Олғанда. Сізнің ұғығыз татар блогерлары йұртына ләкті. Бадлар соты болығыз. Міне бұл бадлар сізні яшырты. Соқалығыз болмаяшақ. Әміне бізде стиль курслары бар. Мұндай бір кейіп ермес үшін. Марафон ұзығыз башта. Башта марафон. Киімнер де сатабыз, бадлар да сатабыз. Реклама в сторис. Рекламны интеграциялар. Пәпитсәң мен риза.
Әйдә, кір давай. Күту қойтаманды. Алар тігіннен қойталар бит. Бу бит син. Син бит бу. Тиги Микулай киносына эләкмәгән актер. Мен аңа отам өзім. Сәбірем. Сәлем. Сенекі ме? Какого хрена? А? Мен вообще қызлар yoğunu отқан едім, братан. Мен КФУ-дан бакалавр. Короче, тыңла. Сенға қойтабыз. Сен әзірлі спальныны. Яма? Роллы закажи. Теге роза яфрақлары орнына шібіннің қонатларын сындырып ташла. Мен кірем, аннары ванна жиып қой. Чүнки голова стеклар туа. Вау! Әйбәт болды бұл! Айнас. Сәлем. Какого хрена? Сен мені чо, қобартырға әзірлендің, что ли? А? Тебе меня не надуть. Мишер, это вот который Мишерский? Тишерский который. Мишерский. Ну, Тишерский вот это. Малай. Мен стрелец izlеген едім, ура, Аллаға шүкір. Блин, мен козерог. Реально. А мен стрелец. Сен атыңында, брат. Ярый. Тот бұл оңа жетті күтуге оғатырға. Бүтін сиырларын өтіріп бітіресің бет. Күйеуге шықмай алар сен интікме. Әйбәт болды, әйбәт болды. Сөп, кеттім ме? Үскетмәлі болды, әйі, құлар шабабыз. Илхам емғақлады. Илхам біздің кімдер білмей Микулай киносында түшті. Оланда құршақларының дублері еді. Құршақлар бұлдыралмағанда ол түшайдық, или? Бұл спойлер. Ая, такты. Такты. Сөйлешіп алайық әлі, мен алайсан мониторында. Нәрсе тұрында? Микулай тұрында. Әйді. Яраки. Сөйешер сөз қалды, что ли, әлі тұрында? Бүтікші сөйлеп шықты. Кімді қорадығыз ма Микулайны? Ұшады ма? О, міне, бет ескейтмәлі. Мен шақсан да өзім шоқ қатып, сүйініп қорадым. Кім айта ола, кім міне пиратский бірден қорады? Қойда ол чортлар? Yok, братан, біз еще кинотеатр төбіне еще 100 шорт сомарғатып кеттік. Анда коробка бар еді шынды теге. Қолсыз Микулайларға анда теге келе. Шулай да. Секундан чайкасы нәрсәдір қышқырды бұғай. Вақыт. Яры. Шуның білән біздің импровизация оқырына яқынлашты. Олар шабық. Жюриға сөз береміз. Енді ойын турында бірнеше фикір айтамыз. Өзі біздің балаларының тапшырсақ та бұлар. Илшат, сен башлайсың ма бұйылысы? Мен ниһаят үз теләгем белән беренче итеп әйтәм. Кешедән калганны ашамыйм. Теге шуның өчен Айназга әлбәттә минем фаворит бүген. Да. Һәм чтобы все было по чесноку, бу кызны наказать итәргә кирәк. Тоттыңмы? Так. Оқна. Тіресіндірді түзетірге керек айып. Әйе, барысы да бик қызықлы жауаплар берді. Ауыр нәтиже ясарға. Мен анда сәхнәдә басып тұрдым. Өзім бұл импровизацияның
бір үліші едім, шуңа көрә бик та ауыр хәзер нәтиже ясарга. Сен едің Жоқ инде, как будто бы. Аннары монтажда минем битемне куерсыз просто. Кімге бирергә балымны? Миңа калган 4 катнашучы бик та ошады. Алар барысы да примерно бір уровеньда булдылар име. Ё-моё, блин, Динарага берем. Динара Зиндатова бір бал алды. Микрофонны. Алина конверт алып келіңіз әлі, пожалуйста, рахмат. Аның сөзін бізге қызықмы тыңларға? Мен Динараға бермекші едім. Болмады. Шоңа мен бұл турда балымны берем Рамильға. Рамиль Агдеев шулай ук бір бал алды. Қолдар шабыйғалы. Шуның білән біздің ойын тамам. Жеңіші білгілі. Бүгінгі ойында жеңді Яршаллы егеті Айназ Абдуллин. Құтлымыз әлігі алқышлар сиңа Айназ, бик зор рәхмәт матур шығышың үшін. Қаминді ғымымен қар бір қотташушыға да құллар шапсақ болыр, рәхәтләніп күлдірділер, рәхәтләніп күлдік, ял еттік достар. Әйді біз сіздің ашық микрофонларда күтәбіз. Келесі ұшырашуларға қадар достар. Шалт Мұхаммаджан. Пока-пока!